Дуслык йортына 5, беренче Сабантуйга 15, Казакстан Халкы Ассамблеясына 25 ел. Әлеге һәм башка зур чараларны бергә туплап, Кызыларда бүген бәйрәм итә. Тантананы милләттәшләребез үткәрә, шуңа төп басым татарларда. Бәйрәмдә татар этносы көне дип атала. Здесь представлена копия мечети, которая стоит именно в самой Казани. Это дети нашего татарского центра. Самый большой активист у нас Раиса Ханифовна. Это ее внучка именно собрала именно из картона вот такую модель именно этой мечети. Шулай ук күргәзмә кысаларында Татарстанның беренче президенты белән күмәкләшеп төшкән фотолар, кыйммәтле һәм сирәк очрый торган китаплар һәм безнең милли уен коралыбыз кыңгыраулы гармуннар күрсәтелгән. Гармунның һәрберсенә 100 елдан артык. Аларда уйнамый түзеп торырлык та түгел. Тантананың йөзек кашы әлбәттә сәхнәдә. Жасмин балалар бию төркеме бүген чыгышларын яңа теккән костюмнарда башкара. Шуңа бераз дулкынландыргыч та. Биючеләрнең олы һәм кече төркемнәре бар. Заманча биюләрдән кала, алар репертуарында милли биюләр дә байтак. Яшь биючеләр белән бәррәттән Сарман вокал ансамбле сәхнәдә менә инде 19 ел үзенең җырлары белән куандыра. Карантин вакытында ансамбль бераз ял итеп торса да, моңны онытмаган. Бары берничә көн эчендә әзерләнеп килгәннәр. Бу ел барыбызга бик кыен ел булды. Biz үзебезнең планыбыз яхшылап итеп үткәрә алмадык. Нигә? Запрет булганда без уйланып, постоянно уйладык, ничек булырга, ничек үткәрергә. Үткәрмәсәк булмый, кирәк үткәрергә. Кирәк булгач чара табыла. Карантин бераз үз бауларын бушатып җибәргәч, татар үзәге татарча диктант оештыра. Алар әлеге чарада беренче тапкыр катнаша. Иң тырышларын исә бүген мактау кагызлары белән билгеләп үттеләр. Татарча диктант татар телен белү өчен кирәк. Яшьләргә телне тапшыру мөһим. Татарча диктант авыр булмады. 15 кеше язды бу ел диктантны. Шул 15 кешедән 9 кеше бик инде 5 алды диктантка. Бәйрәм ахырында иң актив һәм татар үзәгенә зур өлеш керткән милләттәшләребезне истәлекле медальләр белән бүләкләделәр. Таңсылу Насырова, татарлар, Кызыларда шәһәре, Казакстан.